Ярты ғасыр элек ансамбль түзіп, Магнитогорс мәдәниетінің легендасы болар деп ойлаған мекен өзі Рафаэль Бакиров. Қазан консерваториясын тамамлағаннан соң, музыка училищесінде оқытушы болып эшләгән Рафаэльне татар башқорт театр спектакльләрен музыкаль бизәлешке шақыралар. Шул вакытта яш музыкантның металлургтар шәһәрендә вокаль ансамблен булдыру идеясы туа. 1971 елның март ахырында узган шәһәр концертында 3 кыз 3 тавышка татарча җырлый. Яшьлек ансамблен тарихы шулай башланды. Аның аша 100гә якын яш, талантлы кыз һәм егет узды. Бүген алар бай тормыш һәм иҗат тәҗрибәсе булган кешеләр. Рафаэль Булановичка бик зур рәхмәт. Аның тырышлыгы, аның сабырлыгы, аның талантны, ул бит на инструментальный ансамбльне ул создавал из ничего. Вот яра, вот мин то, что бетердем музыкальное училищене, я егетләр килделәр урамдан. Никакого музыкального образования. Он каждому расписывал, с каждым занимался. У нас была бас-гитара, ритм-гитара и соло-гитара. 70-нче еллар илдә вокаль инструменталь ансамбльләрнең зур популярлык казанган чоры. Үз коллективы эчендә сәнгать җитәкчесе дә шундый ансамбль булдыра. Яшьлекнең тагын да якты, кызыклы сәхифәсе башланды. Аларның концертларын күреп, ансамбльгә бик күп эшче яшьләр килде. Мин үзем электросварщик, усобникмын. Гомер буе. Шуларда эшләдек, репетицияләр, эштән арылу белмәдем. Башкорча, татарча да жүрөбүз. Мени да оолдан келген кызларына неше мен тилерин биз азгатыш. Самый главный керек алар чиста жүрөсүнө кишчили болсунлар. Алар аул кызлары, аларда гүл мун булган жерлерде, Россияда. Это вообще сопрано бит, бириш сопрано ведущий голос. Җырчылар халык җырларын, инструменталь ансамбль белән бергә татар һәм башкорт композиторларының әсәрләрен башкардылар. Ансамбльнең сәнгать җитәкчесе үзе дә солистлары өчен җырлар иҗат итә. Һәр чыгышны тамашачылар алкышлар белән каршы алды. Ике көн концерт куябыз, ике көнләп тулып тора торгайны, кеше иналмай торып кала торгайны. Инде гөрләп торлар. Коллективка биюче Рәйса Баймурзина кушыла һәм хореографик төркем оештыра. Кыскасы, җырчыларны, музыка коралларында уйнаучыларны һәм биюшләрне берләштерүче ансамбльдә 60-тан артык талант шөгыльләнә. Иҗатының беренче 10 еллыгында аңа халык коллективы исеме бирелә. Рафаэль Бакировның яшьлек ансамбле чынлап халыктың сөйгән коллективы булды. Бәйле Галяпова, ул беренче участница безнең булган, беренче вокальный яшьлек. Ул тора хәзер Казанда, шоуда, безнең солистыбыз Римма Айнудинова. Бик кеше матур тавышы булган. Вот, сәлем сиңа, Римма. Ана безнең шоуда тора Нәҗибә Фарахова. Вот, ага да бик кеше тавышы матур тавышы булган. Мәңгүдә Ишкилдинә тора ул Себердә. Рәхмәт сезгә. Берничә дистә ел дәвамында яшьлек ансамбле чыгышлары белән кешеләргә шатлык, күңел бәйрәме китереп, туган мәдәниятка карата мәхәббәт һәм хөрмәт тәрбияләп, Магнитогорскийның татар һәм башкорт халкы өчен рухи чыганак булды.
Гүлдар Хафизова, Татарлар, Магнитогорск.